Здравствуйте, тетя Маруся. Сейчас будем помогать вам включать телевизор. Я волонтер. Волонтер таныклыгы күрсәткәчтән соң Кирилл Охотников тиз арада эшкә керешә. Ул бүген Елаур авылында яшәүче Мария Ишмуллина өендә. Компьютерны яхшы белгәнгә үзен волонтер итеп сайлаганнар. Приставканы көйләп куйгачтан соң хуҗабикәгә каналларны табарга, пульт белән идарә итәргә өйрәтә. Сначала вот так. Вот теперь вот этим стрелочками передвигаете. Нас обучили во второй школе в Нурлате. Безне Нурлатта 2нче мәктәп базасында укыттылар. Минем эшем пенсионерларга, ярдәмгә мохтаҗларга цифрлы телевидениегә күчәргә булышу. Чөнки җәй аналыкны туктатачаклар. Мария Ишмуллинаның телевизоры иске үрнәктәге почтага барып антенна, приставка сатып алган. Хәзер ул сыйфатлы цифрлы телевидение карый ала. Сейчас хорошо, что 20 каналов. Хәзер 20 канал сыйфатлы итеп күрсәтә, икене генә карый ала идем. Безгә өлкәннәргә уңайсыз, белмибез барында. Волонтерлар булыша, шунысы җайлы. Спасибо вам. Алдан авыл җирлеге иске үрнәктәге телевизорлары булган пенсионерларның йортларына кереп аңлату эшләре үткәргән. В нашем поселении 205 дворов. Безнең авыл җирлегендә 205 хуҗалык, шуның 5-сендә генә цифрлы телевидениегә күчәргә кирәк. Эшне бу юнәлештә күптән башладык. Барлык йортларны алдан йөреп чыктык. Алар 3 июньдә аналыктан цифрлы телевидениегә күчәргә кирәклеген беләләр. Бүгенге көндә без приставкалар алу буенча аңлату эшләре алып барабыз. Волонтерлар өлкәннәргә булыша башлады. Над вопросом, чтобы они приобретали. Исегезгә төшерәбез, 3 июньнән Татарстан аналыктан цифрлы телевидение күчә. Сезнең телевизорыгыз экраннарында канал логотипы янында А хәрефе тора икән, димәк телетапшырулар форматын үзгәртергә кирәк булачак. Өлкәннәргә борчылырга кирәкми, аларга волонтерлар ярдәм итә.